Аллаһны күңелләрендә йөртүче кешеләргә иминлек һәм тынычлык. Аллаһ ул религиялар бирмәгән, дин дигән сүз ул канун дигән сүз, закон. Аллаһ үзенең законын биргән һәм кешеләрне ничек яшәргә кирәк икәнен өйрәткән. Бәхетле булу өчен һәм уңышка ирешү өчен. Коръән телендә муфлихун дип атала. Инде узган видеода әйтеп киткән идем, намаз ул саташу юлы дип. Бу видеода инде әйтәсем килә, өстәмә әйтеп, саташу юлы гына түгел, бу җәһәннәмгә туры юл, ширк дигән гынах. Аллаһ белән бер кашанда кичерелми торган путка табыну. Мәккәдәге Кәгъбәгә табыну, Аллаһ мондый гынахны бер кашанда кичерми. Нинди дәрәҗәдә моның теге зур гынах икәнлеген аңлату өчен сезгә Коръәннең 2нче бүлегенең 54нче шигырен әйтеп китәсем килә. Менә Аллаһ Моисейга 40 көнгә үзе янына килергә куша. Үзе янына дип тауга менеп китә инде ул. Һәм аның күңеленә Моисейның ул Тораны сала. Тора китабын анда Аллаһның шулай ук кануны, дине, Евангелиядә дә шул ук, Коръәндә дә. Аллаһ әйтә, Коръәндә күп тапкыр кабатлый, безнең законнар бер кайчан да үзгәрми ди. Торада да, Евангелиядә дә, Коръәндә дә Аллаһның бер үк законы. Һәм ул килешкә шул 40 көннән соң килә инде ул үзенең халкы янына, еврейлар янына 1 миллион тирәсе кеше Египеттан чыгып китә, фараоннан качып. Күпмедер кеше алтын бозауга табына башлый. Алтыннарын җибетәләр дә, табынмыйлар, биреләләр. Табынмый. Бу бит инде Авраамның баласының, Якубның балалары, оныкларының оныклары, алар ул хәлбе кешеләр түгел инде, әйбергә табынырга име, алар бит инде теге динне беләләр. Булар ничектер уллаганнардыр инде, я чәчәкләр алып килгәннәрдер, кем белгән инде. Булар биреләләр, шулай дип әйтелә Коръәндә. Һәм менә Моисей әйтә еврейларга, сез ди үзегезгә үзегез зыян китердегез ди. Шуңа күрә сез Аллаһка кире кайтырга тиеш ди. Актубу. Тәүбә дигән сүз ул гафу үтенү түгел. Тәүбә ул Аллаһка кире кайту дигән сүз. Шулай ук алдалап тәрҗемә итәләр. Һәм ди сез ди менә шул бирелгән, шушы бозауга бирелгән кешеләрегезне ди үтерергә тиешсез ди. Һәм 3000 кешене үтерәләр шунда. 3000 кешене теге булар инде сатлык җаннар булып чыга бит инде. Аллаһны белә торып, динне белә торып, булар Авраамның оныкларының оныклары шундый менә пичрак эш эшләп аталар. Әле булар табынмыйлар, мөселманнар кебек. Мөселманнар 5 тапкыр табыналар. Уйлап карагыз, нинди зур гынах Аллаһ каршында путка табыну. Шуңа күрә намаз ул җәһәннәмгә турыдан-туры юл һәм мәңгелек җәһәннәмдә калу гарантиясе.